Казан самолетлары расписаниесіне үзгәрішләр кертелде. Татарстаннан Махачкала, Төмен, Санкт-Петербург һәм Мәскәүгә яңа рейслар ачылды. Алар чартер программалары туристик мәдәни юнәлешләрдә күздә тотыла. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Санкт-Петербург, Казан, Санкт-Петербург беренче чартер рейсы Россия буйлап сәяхәтләр сезонын 29 апрельдә ук ачты. Өстәвенә Казаннан төньяк башкалага чартер самолеты беренче тапкыр очты. Бу заманча кунакханәләрне, сыйфатлы инфраструктураны, кызыклы мәдәни программаны берләштерергә мөмкин булган очрак. Шулай ук сулыкларда табигатьтә ял итәргә була. Татарстанда туристларны Казан Кремлендә, Зөя шәһәр утрауында, Раифада, Болгарда, Чистай һәм Алабугада экскурсиялар көтә. Мәскәүгә чартер самолеты сезонны апрель азагында ук башлап җибәрде. Бу Кавказга сәяхәткә баручыларга да отышлы. Туристлар өчен иң яхшы вариант Мәскәү, Дагыстан, Махачкала чартер рейсы. Дагестан – это и древний Дербент, и знаменитый Сулакский каньон, и, конечно же, Каспий. Дагыстан борынгы Дербентта танылган Сулак каньоны да, Каспий буе да. Өстәвенә сәяхәтне күрше Кавказ республикаларына барып, төрле халыкларның милли ашларын, гореф-гадәтләрен чагыштырып дәвам итеп була. 10 июньнән беренче чартер рейслары Мәскәүдән Чечняга, Грозныйга ача башлый. Җирле бизәкләр, архитектура, мәдәният һәм гореф-гадәтләр бу сәфәрне онытылмаслык итә. Дәвалану урыннарында ял итәргә яратучылар өчен Мәскәүдән Төмәнгә кадәр чартер рейсы бар. Анда дәвалау чыганаклары 20дән артык. Сибир киекләре, балык, җиләк-җимеш, төбәкнең тарихи урыннары буенча экскурсиялар оештырыла. Идея нашей чартерной программы в том, чтобы формировать удобные, полностью готовые. Безнең чартер программасының максаты уңайлы, тулысынча әзер турларны формалаштыру. Аларның бәясе базарныкыннан 1,5-2 тапкырга арзан. Без федераль бюджеттан самолетта очыш бәясенең яртысына субсидия бирәбез. Бу туристларга да, бизнеска да отышлы. Ростуризм тарафынан барлыгы 9 чартер юнәлеше әзерләнгән. Самолетлар 4 ай дәвамында җәй азагына кадәр оча. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары.